артистка ул тамашачыдан келген алкышлардан да кадерлерәк әйбер юк, хөрмәтле достар. Менә безгә ашау да кирәк түгел. Эчү дә кирәк түгел. Менә кул чалып торсагыз, безгә шул җитә. Менә сезнең алкышлар белән туйынып яшәгәнгә, үземнең шушы 42 килограммлы гәүдәмне күтәреп бирмәйм инде, Аллага шөкер. Рәхмәт. Миңа бер игеләй әйтә, Фәрит ди, син бер рәхәт ди. Син ашарга күп сорамыйсың, урынды күп алмыйсың ди. Үзе әйтмеште, экономичный кыз алган. Теге шундыйларны җыя үз тирәсенә. Менә Раушанны кайчан кыскартыр ансы мин белмим. Ансы нәрсә булып бетер. Но, менә Алсу барлыкка килгәч, минем бер эш кимеде. Нәрсәгә мин ябык? Чөнки гастрольдә гел мин буларга ашарга пешерәм. Ә булар ашыйлар. Миңа калдырмыйлар. Хәзер Алсу пешерә. Мин дә ашамыйм, булар да ашамый. Потому что теге диетический ризык. Теге кишер салатыш, кәбез ташы шундыйрак бер. Үз хатының булмагач катыда итеп булмый. Теге тише булса да, тузлы булса да, тәмле булган дип ашыйсың, потому что больше пешермәскә может. Шулай бит, үз хатыныңа бер конкрет әйтәсендә эшли бит инде ул. Менә мин үземнең тормыш иптәшемә бер тапкырга әйттем, матурым, ашың тузсыз булган. Икенче көнне аш тузланды. Тәлинкәгә пакеты белән бушаткан. Ашады нәрсә миннән тузлаштыралым ишти. Ул дөресен әйткәндә, син ашарга пешерүчегә авыр сүз әйтү это опасно. Син теге теләсәнәсе салып ашатырга можытлар, шулай бит. Менә минем бер начар гадәт бар. Мин төндә йокыга китә алмыйча азапланам. Менә шул башка төрле уйлар кермәсен өчен телевизорны кабызып куям да, шуның белән әкрен генә 1-2 сәгатьтән сөйләм. Хатын моңа нервлана, син телевизор тавышына без йоклый алмыйбыз ди. Ник әйтәм, мин телевизорсыз йоклый алмыйм, нишлибез? Шуннан бер көнне вроде теге арылмагандай башымны куюым булды караватка, сыра сүнгәнмен. Хатын икенче көнне елмаеп карап тора миңа. Менә бит матурым. Телевизорсыз да йоклый аласың икән? Сәеңә снотворный салгач ди. Әйтәм, теләсәңез ул хатын кызы гомендә дә аңа бетереп булмый. Аны пешергән ашавын ашамасаң, ул кем өчен пешерәм соң мин моны ди. Шулай бит, үпкәләгән булып кылана. Ашарга сорасаң нәрсә ди? Тойда мине мисия кыздан ашарга пешереп ди ул. Әле пакага хатын яшь. Әле олыгайгач нәрсәләр күрсәтеп бетерер. Менә без авылда, Аллага шөкер, ел сайын әниләрдә Коръән ашу укытабыз. Бер елны әбиләр җыябыз, икенче елны бабайлар җыябыз, менә шулай чиратлаштырабыз. Менә кем әйтеп бирә ала? Әбиләр Коръән ашы белән, бабайлар ашы нәрсәсе белән аерыла? Бабайлар Коръәнне укып бетергәч, тамаклары туйганчы бер утырып ашыйлар да, ярты сәгать эчендә буш идән юкка чыгалар, шулай бит? Ә хатын кыз саранча кебек. Бүтән әйберне кабып карамыйча, тәмләп карамыйча бөтен чыккан ризыкны чыгарып бетергә. Потому что кайткач сөйлисе бар мәсьәлә пешергәнне, шулай бит? Менә без дигән быел әбиләр ашы үткәрдек. 3 сәгать дигәндә безнең өйдә 2 стойки әби утырып калды. Булар инде 3-әр чәйнәк чәйне ише. Гүбәдияне яңадан чыгартып шайтып гәпләшеп утыра. Мин дә тамак ачты бит инде. Мин әйтәм, хатын миңа да шулар тирәсенә бер ашкына китереп куй, мин шулар тирәсендәген ашап алыйм. Булар һәм мине күрделәр дә миңа тотындылар. Менә ди, улым ди, синең хатының бик боевой икән, бик мировой икән хатының, шуны гына тыңлап яшәсен, шуны гына тыңлап яшәсәм, дөньяларың алда гөлгә генә күмеләчәк дип әйтәм. Ничек инде хатынны тыңлап яшәмә биләр? Әйтәм, неужели сезнең бабайларыгыз гомер буе сезне тыңлап яшәделәр? Әйе ди. Әйе, гомер буе тыңладылар, бер сүздән дә чыкмадылар, нәрсә әйттек, шуны эшләделәр ди. Әйтәм, каясың аларга? Зиратта ди. Менә бит. Ал бит инде тормыш булгач, гаилә тормышы булгач, гел сөйсү-мүсү гына килеп яшәп булмый бит инде, шулай бит. Бер рәхәтләнеп, бер талашып та алмагач, дөньяның кызыгы була буны. Бит талашканнан соң дуслашуы тәмле. Менә без үзебезнең хатын белән, үземнең хатын белән үз гомеребездә 2 тапкыр талаштык, 2 тапкыр дуслаштык. 2 балабыз бар, Аллага шөкер. Рәхмәт. Ул теге балаларга дигәндә без бит гастрольдә постоянно, гастрольдә итеге кайтып керәбез дә балаларны сагынып керәбез бит. Менә гастрольдән кайткач, минем балаларым минем белән кибеткә чыгарга яраталар. Потому что мин ул вакытта безотказный. Нәрсә сорыйлар, шуны алып бирәм, нәрсә нитәләр, шуны эшлим. Хатын кай вакытта нервлана, син ди, мин сораган әйберне алмыйсың ди. Ә балаларыңа акча жәлләмисең ди. Әйтәм, ничек жәллим инде үз балаларым бит. Ә хатын кеше баласы. Әтияне салып бирсен? Шулай бит. Анда ата-анасы бар бит. Монда кеше баласын туйындырып яшарга тагын. Өйдә сине көтеп торучы бу кеше булу, ул бер бәхет. Шулай бит. Синең кайгыларыңны, шатлыкларыңны уртаклашучы булу, бу 2 бәхет. Ә инде ай азагында хатын белән тәмле банка төшеп ипотека түләм, ул 3-нче бәхет. Потому что аны гомердә дә бер үзегә түләп бетереп булмый. Әнә кемнәр ипотекалар сорап ул чаптылар.